Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студиядә Лина Хәсәншина. Иске Әлмәт зиратында кабер өстендә кабер. Интернеттагы имеш-мимешләр хакмы? Они просто будут приходить в департамент, открывается компьютер, и все, компьютеры там поочередно захоронение идет. Ознакай районы мәчете ойлы булды. Мәүлид ayında изге эш. Мәчетне дә бит инде менә Нәфис хәзрәт җитәклегендә матур иттереп нолдан күтәреп, менә шушындый жыйнак матур мәчет безнең калкып басты. Бөгелмәдә шәһәр һәм район мөхтәсибәте кубогына көрәштеләр. Республика мәчетләре мини-футболда иң көчлеләрне ачыклады. Мөселманнар арасында бик яхшы муамәләт үсеп бара. Менә безнең казыятта, Көньяк Көнчыгыш казыятта төрле районнарда төрле чаралар үтә. Район башлыгы Тимур Нагуманов балалар бакчаларында жылыту сезонын иртәрәк башлау карарын кабул итте. 24 сентябрьдән салкынны да көтмичә, балалар бакчаларында җылылыкны этаплап җибәрә башладылар. Якын арада аерым котельнийлары булган 54 мәктәпкәчә учреждениянең 37сендә җылы булачак. 1 октябрьдән 1 һәм 2 котельнийлар урнашкан шәһәрнең үзәк өлеше эшләтеп җибәреләчәк. Җылылык барлык социаль объектларда да, шулай ук күп фатирлы йортларда да әкренләп барлыкка киләчәк. Жылыту системасын эшләтеп җибәрү, көйләү һәм көйләү өчен вакыт таләп итүче процесс икәнне дә район башлыгы искәртте. Гидравлик режимны бозмау өчен җылылык шундук барлыкка килмәячәк, ди Тимур Нагуманов. Җылылык җибәрү процессын контрольдә тоту өчен шәһәрнең башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков җитәкчелегендә штаб булдырылган. Ягу системасы эшендә тоткарлыклар барлыкка килгәндә идарәче компания диспетчерлыгына яки 88-553 26 06 00 телефоны аша ачык Әлмәт хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә була. Социаль шелтәрләрдә Әлмәтнең иң борынгы зиратларының берсендә кабер өстенә кабер ясап күмәләр дигән мәгълүмат таралды. Әлеге информация күпләрнең игътибарын җәлеп иткән. Өстәвенә яңа күмүләр өчен зиратта урын юк дип тазарланучылар бар. Вәзгыятьне Осу Әхмәтҗанова ачыкларга тырышты. Кабер өстенә кабер ясап күмү эшләре дә тулы зиратта күмү өчен җир бирелми дигән сүзләр дә дөрес түгел булып чыкты. Моны икенче зират караучысы Расул Минхаҗев раслый. Аның сүзләренчә, ул үз эшен төгәл алып бара. Аңа кешеләр туганнарын җирләү үтенече белән килә. Барлык кирәкле документларны бирә һәм ул аларга күмү урыны күрсәтә. Әйтеп үтик, шәһәр зиратларының җир участоклары шәһәр муниципалитетына карый. Җирләү өчен урыннар бушлай бүленеп бирелә. Ачыкланганча, конфликтта Әлмәттәге ритуаль хезмәтләр шелтәре хуҗасының катышы бар. Люди приходят, когда на захоронение, например, я выделяю место, мне говорят, вот мне сказали, чтобы здесь получить место, надо оплатить копку у Федорова, тогда только выделят место. Я говорю, с чего вы взяли? Можете сами копать, если у вас есть все нужные документы, как бы земля предоставляется бесплатно, можете сами копать. Это бесплатно. Как бы это задевает его бизнес. Шулай ук Расул Минхаҗев әлеге зиратны туганлык зираты булуын билгеләде. Бу зиратта җирләү өчен монда якын туганнары, ир яки хатыны, ата-аналары балаларының җирләнгән булуы кирәк. Бу тугандаш элемтәләр ЗАГС идарәсе аша документлар белән исбатланырга тиеш, дип билгеләп үтә ул. Бу хакта Әлмәт муниципаль районы советы аппараты җитәкчесе вазифаларын башкаручы Айнур Исхаков та хәбәр итте. Аның сүзләренчә, бүген гомуми бердәм базага барлык 10 зиратның каберләрен цифрлаштыру һәм мәгълүмат теркәү бара. 10 зиратның икесе инде цифрланган, калганнары буенча эшләр дәвам итә. Общая площадь кладбище, потом... Зиратның гомуми мәйданында белгечләр һәр каберне үттеләр, фотога төшерделәр, исем, фамилиясе, туу һәм үлем даталарын яздылар, һәм кабернең нинди хәлдә булуын карадылар. Булар барысы да гомуми мәгълүматлар базасына кертеләчәк, һәм киләчәктә зират караучысы күмү өчен участоклар бирмәячәк. Кешеләр департаментка барып, компьютер аша чиратлашып күмү урыны алачак. Они просто будут приходить в департамент, открывается компьютер, и все, компьютеры там поочередно захоронение идет.
Бу эшне ел ахырына кадәр тәмамларга уйлыйлар, ди Айнур Исхаков. Ә барлыкка килгән конфликтка килгәндә, ул җирләү өчен урыннар зиратта бушлай бүленә. Ә кабер әзерләү, хушлашу тантанасы, табличка урнаштыру – булар барысы да үлгән кешенең туганнары карамагында. Гадәттә, әлеге хезмәтләрне күмү компанияләре тәкъдим итә дип нәтиҗә ясады ул. Ә ритуаль хезмәтләргә килгәндә, әлеге оешмаларда шушы арада эчке тикшерү эшләре алып барылачак. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Ознакай районы Кызыл Сукашы Шатра авылы мәчетенә ярым ай куелды. Тантанага авыл халкы төрле шәһәрләрдән кайткан кунаклар, дин әһелләре, җитәкчеләр җыйналды. Бу хакта тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Ислам дине безне иманлы, мәрхәмәтле булырга өйрәтә, яхшылыкка өнди. Дини тәрбия әлбәттә мәчетләрдә салына. Тантаналы чарада җыелган мөселман халкын сәламләп, район мөхтәсибе Азат Талибуллин олысын да, кечесен дә иман йортына чакырды. Җәй көне авылга кайткан балалардан гына йөреп, шушында тәрбияләр аларга Аллаһ Тәала насыйп әйләсен. Мөбарәк булсын шушы мәүлид айларыбыз, мөбарәк булсын шушы мәчетләребезнең ачылышлары. Тантанада Көньяк Көнчыгыш казые Марат хәзрәт Мәрдәншин, Азнакай район советы аппараты җитәкчесе Айдар Хәлиуллин да катнашты. Шатра авылы үзе ничектер аерылып тора, үзенең дус халкы, дус авылдашлары белән мәчетне дә бит инде менә Нәфис хәзрәт җитәклегендә матур иттереп нулдан күтәреп, менә шушындый җыйнак матур мәчет безнең калкып басты һәм инде чынлап та буш тормасны дип һәр даим теләп торабыз. Әлкәй авыл җирлеге башлыгы Светлана Зиннурова үз чыгышында мәчет төзүгә зур өлеш кертүчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Моның авырлыкларын, моны оештыруның ничек читен икәнен Нәфис хәзрәт үзе генә белә. Һәрбер кешегә әйдәгез инде дип өенә чакырган кебек итеп, менә шушында мәчетне салыйк әле, бергә эшлик әле дип кешегә ялынып дип әйтим инде, шулай итеп йөрүләрен, аның авырлыкларын ул үзе генә белә. Ну, менә максатыгызга ирештегез Нәфис хәзрәт, һәм сез Әлкәй авылы тарихында, Шатра тарихында һәм Азнакай Татарстан тарихында изле булып калдыгыз. Бәйрәм матур теләкләр, бүләкләүләр белән үрелеп барды. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Изге йортка Зәйнулла мәчете исеме бирелде. Айларны безгә үз кулым белән куеп, Раббым Аллаһ шушы ылы бәхетне бирден. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Җомга 27 сентябрьдә 17 сәгать 30 минутта Мәрҗәни урамы 82А адресы буенча урнашкан Әлмәт Үзәк мәчетендә бөек әхлак иясе дип исемләнгән рухи кичә узачак. Гыйбрәтле вәгазьләр, мөнәҗәтләр, шигъри үгетләр кичәсенә керү бушлай. 15 октябрьдә 14 сәгатьтә шулай ук Мәрҗәни урамы 82А адресы буенча урнашкан Әлмәт Ислам дини мәдәни мәгърифәт үзәгендә Ризадин Фәхретдиннең мәшһүр хатыннар китабы буенча укучылар конференциясе үтәчәк. Чара Татнефть компаниясенең Риза Казый мирасы мәдәни мәгърифәт проекты кысаларында узачак. Чара мәшһүр татар галиме, тарихчы, дин белгече, педагог, журналист, Шура журналы мөхәррире Ризадин Фәхретдинга багышлана. Бөгелмәдә Татарстан мәчетләре арасында мини-футбол буенча республика турниры узды. Бөгелмә шәһәре һәм районы мөхтәсибәте кубогына 8 команда көч сынашты. Толырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Мини-футбол буенча турнирга Татарстанның Көньяк Көнчыгышы спортчылары җыелган. Бу Әлмәт, Азнакай, Бөгелмә, Лениногорск, Ютазы, Баулы һәм Кукмара командалары. Барысы да җиңү өчен көрәшә. Уен Бөгелмә шәһәре мөхтәсибәте призына оештырылган. Быел намазга бастым. Шуңа күрә Бөгелмәдән 2 команда җыярга булдык. Уенны Әлмәт, Азнакай, Лениногорск командалары белән башлап җибәрәбез. Мондый уеннар безгә кирәк. Бу шәһәрләрне тулаем республика спортчыларын берләштерә бит. Турнир Россиядә гаилә елы һәм Татарстан мөфтияте инициативасы белән гаилә һәм хәләл яшәү рәвеше елы кысаларында уза. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллаһның рәхмәте белән без бүген җыелыштык. Мәчетебезнең площадкаларында, әлхәмдүлилләh, менә артыбызда безнең Гафар мәчетебез, яңа мәчет.
Бүгінгі күнде біз икенче тапкыр, былтырда біз bu турнирны уздырган идек мини футбол буенча. Бүгінгі күнде 8 команда безнең заявка бирделәр, Аллаһның рәхмәте белән. Һәм бу турнирдан без хәерле нәтиҗәләр көтәбез. Нәтиҗәдә 4 команда плей-оффка чыкты. Беренче урынны Бөгелмә шәһәре мөхтәсибәте командасы алды. Икенче урын Әлмәт мөхтәсибәтендә. Өченче урынны Кукмара районы мөхтәсибәте командасы яулады. Бик шатланабыз Татарстанда спорт яғынан мөселманнар арасында бик яхшы муамәләт үсеп бара. Менә безнең казыятта, Көньяк Көнчыгыш казыятта төрле районнарда төрле чаралар үтә. Мисал өчен волейбол буенча, менә футбол буенча менә Бөгелмәдә бүген катнашабыз. Үткән көнне генә Азнакай районында балык тоту мөселманнар арасында бер ярыш үтте. Бик матур итеп. Ярышта иң яхшы капкачыны, һөҗүмчене һәм саклаучыны да билгеләп үттеләр. Җиңүчеләрне һәм призерларны дипломнар, кыйммәтле призлар һәм кубоклар белән бүләкләделәр. Турнир тәмамланганнан соң барлык катнашучылар да тәмле плов белән сыйланды. Айгөл Шәрәфиева, Иям Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда район башлыгы кубогына шахмат буенча ачык турнир үтте. Ел сайын уздырыла торган ярышларның быелгысы да зур оешканлык белән узып, анда Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан барысы 12 команда көч сынашты. Шәһәрнең шахматчылар клубында оештырылган ярышлар хакында алдагы материалда. Азнакай җирлегендә мондый турнир инде 4нче тапкыр үткәрелә. Ярышка Баулы, Актаныш, Әлмәт, Октябрьский, Урыссу, Бөгелмә һәм Азнакай районыннан шахмат сөюче 50гә якын кыз һәм малай җыйналды. Я учусь в гимназии. Мин гимназиядә укыйм. 1нче класстан шахмат түгәрәгенә йөрим. Хәзер 8нче сыйныфта укыйм. Миңа шахмат бик ошый. Алга таба да йөриячәкмен. И продолжаю ходить. Учусь в гимназии. Я в 3 классе. Гимназиядә 3нче класста укыйм. Шахмат белән 2 ел шөгыльләнәм. Миңа бик ошый. Мәктәптә дә 5легә генә укыйм. Хорошо, практически на 5. Ярышларның баш хөкемдәре Татарстан Республикасы шахмат федерациясенең вице-президенты Николай Каратаев булды. Очень хорошая организация. Бик яхшы оештырылган. Катнашучылардан бик көчле состав сайлана. Минем уйлавымча, мондый чаралар нәтиҗәсендә Азнакайда шахмат уены тагын да камилләшер. Поднят обязательно, поднимется. Уен нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр билгеләнде. Малайлар арасында 1нче урынга Баулыдан Радель Валитов, Актаныштан Данияр Латыпов, Азнакайдан Радель Зарипов лайык булды. Кызлар арасында җиңүчеләр Бөгелмә шәһәреннән Илмира Шәфигуллина, Актаныштан Раяна Латыпова һәм Азнакайдан Нәзилә Джанзакова. Командалар арасында Актаныш районы беренчелекне алды. Икенче урында Әлмәт командасы, лаеклы 3нче урынны Бөгелмәлеләр яулады. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шиләбенең Белый Медведи һәм Әлмәтнең Спутник яшьләр хоккей командалары боз өстендә сынашты. Бу безнең спортчылар өчен икенче һәм йомгаклау очрашуы булды. Очрашу башында ук Спутник исәпне ачты. Антон Гоцка пасын алгач, Алексей Тяпков алга кертә. 1 минутта үтми Әлмәтле Гадел Калимуллин 0-2 исәбен урнаштыра. Тәнәфескә кадәр үк Шиләбе хоккейчылары безнең капкага уңышлы һөҗүм итә. Икенче периодта хуҗалар үзләренең басымын дәвам итә һәм тиздән исәпне тигезли, аннары алга чыга. И вот 3-2, вот преимущество белых медведей продолжает конвертироваться в заброшенные шайбы. Дүртенче алка безнең капкага 35нче минутта керә. Соңгы 20 минутта командалар оборонада катырак уйный башлый һәм уен тигезләшә. Беркем дә алкалар кертми. Краснодар шәһәрендә спорт акробатикасы буенча бөтен Россия ярышлары узды. Анда Әлмәтле Злата Басорина, Мария Корнилова һәм Валерия Бондарева лайыклы 3нче урынны яулады.
Qozonda yüzü boyunca Tataristan Respublikası çempionatı uzdı. Onda 400'ge yakın sportçı qatnaşdı. Yarışlar Saransk şəhərində uzlaşaq İdil boyu federal okrugu çempionatı hem birinçiliğine soylap alıqsalarında uzdı. Onda 16 elmətli də qatnaşdı. Eduard Vəliəhmətov 2 altın, 3 gümüş hem 1 bronzu medal yolladı. Aleksey Mirzlikov altın hem bronzu, Erinal Najipov 4 gümüş hem 1 bronzu medal aldı. İri yigitlər estafetisində onlar birinci orun iyələri buldu. Qatnaş estafetida elmətliler 4 tapqır 50 metr aralığın yüzüdə ikinci buldu. Yarış neticeleri boyunca İdil boyu federal okruguna 8 kişi soylap alındı. Hürmetli tamaşaçılarımız, Yangalıqlar çıkarılışının turu translyatsiyaсын siz Vkontakte sotsial şiltlerine kirib, Luch Elmət türkümündə saat kişki 7'de qaraya alasınız. Bizning eng qiziqli syujetlarimiz da resmi akkauntlarımızda o'rnashtiriladi. Әйлеге шулар, Миллине Хасан шыны монтаж операторы Динара Гайнетдинова sizning bilan sog' bo'lashamiz. Исән-амин bo'lasiz.